Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, biz bugundan yangi darslarimizni boshlarmiz, yangi kitobga kirarmiz endi. Ni uchun bu darslarni boshlarga bo'ldik? Chunki bu iymon darslari deb atadik endi shulay. Bunda bizning iymonimizga bəyli bo'lgan Alloh taolaga ibodat qilib ham umuman Alloh taola nindi ibodatdan rizo bo'la, ham nindi ibodatni Alloh taola qabul bo'lmay, shuning turida сөйләшербез. Ham mana bu qaybir tavhid masalalarini olib ketirбез. Narsa ul tavhid, ham ni uchun sun bu Alloh taolaning bir o'zinagina ibodat qilirga kerakligi turida сөйләшербез endi. Ham mana bu darslarimizda bari tik nigizlanacak Alloh taolaning oyatlarini, ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning so'zlarini, ham hadislarini, ham sahobalarning endi bizning dinimizning g'olimlari so'zlarini endi. Ham mana bu eng birinchi olacak biz narsa ul tavhid, narsa ul shirk. Ni uchun mana bu tavhid masalalarini öğrenu, şirkni öğrenu o'ta da muhim bo'lib tора. Shularni öğrenip ketirбез. Chunki Qur'onga da qarasak, Qur'on bir g'olim aytmoqchi, to'lisincha tavhid degan. Ni uchun? Chunki Qur'ondagi oyatlar turida fikrlasan, anda ya şatlandıra şuшы tavhid iyalari Allohning bir o'zinagina ibodat qilgan kishilarni jannat bilan, бәхет bilan, ham shulay qo'rqita. Kim Allohdan boshqa бүтән zatlarga tabına, ularni qatı g'azab bilan Alloh taola endi qo'rqita. Ham shulay uq mana bu jannat bilan jahannamda shuning uchun bor etilgan. Allohga ibodat qiluvchilar uchun ham Allohdan boshqa бүтән zatlarga tabınuvchilar uchun. Шуңа күрә җәзада кемнәр өчен? Шушы Аллаһтан башка бүтән затларга ширк кылучылар өчен, һәм җәннәттә шатлану да, шушы рәхәтләнү дә Аллаһның бер үзенә генә гыйбадәт кылсыннар өчен инде. Шуңа бу Qur'on тулысынча уйлап укысан, шуның турында хәбәр итүче инде. Һәм гомумән алсак, менә бу тәүхид һәм ширк мәсьәләләре инде иман bizning eng muhim dərslәренә керә дип әйтсәк тә була. Чөнки ул динебезнең нигезе булып тора. Чөнки динебезнең дә иң асылы да, иң беренче ислам дине иң беренче әркәне дә нәрсәдән башлана? Ла илаһа илляллаһ. Шулай бер шәһадәт бирү. Ла илаһа илляллаһ, ашһаду ан ла илаһа илляллаһ ва ашһаду анна Мухаммадар расулуллаһ. Шуңа күрә бу шәһадәт кәлимәсе ул динебезнең нигезе, динебезнең нигезе менә бу ла илаһа илляллаһ, ул шул ук тәүхид. Шуңа күрә һәрбер Аллаһ таала әмерен үтәү, һәрбер тыю, һәрбер ул гыйбадат, Аллаһка итагать итү булсын, ул бөтенесе шушы шәһадәт кәлимәсеннән нигезләнә. Шуңа күрә тәүхид ул ла илаһа илляллаһ, ул шәһадәт кәлимәсе. Шуңа күрә ул ислам диненең иң төп нигезләре булып тора. Һәм бер гамәлебез дә дөрес булмый, Аллаһ тарафыннан бер гыйбадатыбыз да, намазда, уразада, хаҗда, садақада кабул ителми, иллә дә мәгәр әгәр дә безнең шушы төп нигезебез дөрес булса гына. Дөрес булмый икән, Аллаһ таала бу гыйбадатыбызны кабул итмәячәк. Һәм шуңа да без менә бу дәресләрне өйрәнергә тиешбез. Нәрсә ул? Менә шушы тәүхид, нәрсә ул ширк. Без аны инде иман дәресләре дип атарбыз, чөнки ул иманыбызның үз эченә керә. Иман инде тулысынча менә бу Аллаһка ышану, аның расулларына, китапларына, фәрештәләренә, кыямәт көненә, тәкъдиргә ышану булса, менә бу тәүхид, ширк мәсьәләләре Аллаһка иман китерүнең иң беренче әркәненә керә. Шуңа күрә менә бу иман дәресләренең дә иң нигезе шушы Аллаһка ышану. Шушы Аллаһка ышану ул үз эченә ала инде менә Аллаһка гыйбадат кылу, Аллаһның барлыгын берлегенә, Аллаһ тааланың үзенә хас булган исем-сыйфатлары турында инде. Шуңа да без моны
шушы иман дәресләре дип атарбыз. Һәм әле менә тагын бер кайбер хәдисләрне китерәсем килә. Ни өчен бу тема безнең бик тә әһәмиятле? Чөнки менә Пәйгамбәр саллаллаһу Бухари һәм Муслим җыентында килә торган бер хәдисендә әйтә бит, Муаз ибн Җабалне дәгъват белән Йемен җирләренә җибәргәндә, ул бит әйтми, менә халыкны син иң беренче намаздан башла, намазга чакыр, ураза тотырга өндә, садака бирергә куш, анда рибадан тыелсыннар, анда зина кылмасыннар дип әйтеп чакырырга кушмый, нишли? إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Синде китап әһелләр кавымына киләсен, ягъни яһудлар, насаралар төркеменә инде киләчәксен ди. Шуңа күрә иң беренче ди, син нәрсәдән башлады? Шушы дәгъватыңны, дингә чакыруыңны ди, иң беренче шәһадәт, ягъни ла илаһа илlallah, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм ванна Мухаммад Расулуллаһ, һәм Мухаммад аның кулы һәм илчесе ди. Әгәр дә шуны аңласалар ди, шуны кабул итсәләр ди, шул вакытта ди, син аларга ди, Пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә көненә 5 вакыт намазны фарыз иткәнен аңлатты. Күрәбезме, менә бу бик мөһим хәдис, иң беренче кешегә без аңлатырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә генә гыйбадәткә лаеклы, аныңа гына табынырга кирәк, аннан гына сорарга кирәк, аннан гына куркырга кирәк, аннан гына өмет итәргә кирәк. Бүгенге көндә менә без кызганычка каршы хилафлык кылабыз бу хәдискә. Ни өчен дигәндә, без кешене иң беренче тыя башлыйбыз. Бу ярамый, тегене эшләмә, нишләп син болай кыласың, ул ярамый бит дип. Әле ул кеше аңламый, ни өчен соң арак эчәргә ярамый, ни өчен риба алырга ярамый, ни өчен зина кылырга ярамый. Әле ул аны аңламый, ни өчен ярамаганлыгында. Кем өчен ул тыелырга тиеш, нәрсәгә ул тыелырга тиеш. Шуңа күрә иң беренче асылда без кешегә сөйләргә тиеш, Аллаһ Тәгалә ул бар итүче, ул бирүче, ул идарә итүче. Һәм шуңа күрә дә без аңа буйсынырга тиешбез. Һәм буйсыну ничек була? Нәрсә эшләп без аңа буйсынырга тиешбез? Менә иң беренче без сөйләргә тиеш Аллаһ Тәгалә турында. Аллаһ Тәгалә бар итүче, шушы безгә төрле ниъмәтләр бирүче, һәм шуңа да инде без аны зурлап, данлап, аңа буйсынырга, итагать итәргә, гыйбадәт кылырга тиешлебез. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу бит бөтен сирасын, тормыш юлын өйрәнсәк, иң беренче ул нәрсәгә чакырга, менә шушы шәһадәткә, тәүхидкә, ла илаһа илlallohка, иманның иң беренче әркәненә. Аллаһка ышану гына түгел әле, чөнки без әле алачакбыз, Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылырга. Чөнки Аллаһка ышану дигәндә, менә без бит инде менә иман дигәч тә Аллаһка ышану дип әйтәбез. Шулай бит, Аллаһның барлыгына, берлегенә ышанырга кирәк. Әмма ул гына төп максат түгел. Чөнки Мәккә мөшрикләре дә Аллаһның барлыгын, берлеген таныйлар иде. Шулай бит. Әмма аңа карап, алар мусульман булмадылар. Аңа карап, алар Аллаһка гыйбадәт кылучылар төркеменә кермәделәр. Әмма алар таныдылар. Шуңа күрә әле безнең төп максат иманга чакырганда, Аллаһка ышан дигәндә, әле ул гына түгел, әле без шуңа өстәп чакырырга тиешбез, Аллаһ Тәгаләгә буйсынырга да кирәк. Аңа гыйбадәт кылырга кирәклегендә. Чөнки төп нигез, иң беренче без менә иман ул нәрсә дигәндә, Аллаһ Тәгаләгә ышану. Без аңлатырга тиешбез. Иң беренче без һич шиксез ышанырга тиеш Аллаһ Тәгаләгә. Ул бар итүче, Аллаһ Тәгалә генә ризыкландыручы, ул гына галәмнәр белән идарә итүче, ул гына терелтә, ул гына үтерә ала. Шулаймы? Һәм бер нәрсә дә Аллаһтан рөхсәтеннән башка зыян китерә алмый, бер нәрсә дә файда китерә алмый, иллә дә мәгәр Аллаһ Тәгаләнең ризыклыгыннан башка. Шуңа күрә Аллаһ белән бер рәттән бер кемдә бер нәрсәне дә бар итә алмый. Аллаһ Тәгалә теләсә генә, ул аның рөхсәте булса гына, кемдер нәрсәдер ясый ала. Шулай бит. Шуңа күрә Аллаһ белән бер рәттән кемдер ризык бирә алмый. Без иң беренче инде
шуңа ышанырга, инанырга тиешбез. Әмма бу әле төп кенә Аллаһка ышану, төп кенә иманга керми. Ни өчен? Лукман сүрәсенең 25-нче аятында да бар бит: "Уләин сәлтәһум мен халакас самавати вал ла якулунна Аллаһ". Әгәр дә алардан сорасаң да, кем күкләрне һәм җирләрне бар кылды дип, алар һичшиксез Аллаһ дип әйтерләр ди. Әгәр дә алардан сорасаң да, Юнус сүрәсенең 31-нче аятында: "Кул мен ярзукукум минас самаи вал арди амма ла ямлику ас-сам'a вал абсара ва ман юхриджул хайя минал маййити ва юхриджул маййита минал хайй ва ман юдаббирул амр фасаякулуна Аллаһ факул афала таттакун". Кем ди күктән һәм җирдән ди ризык бирә ди? Кем ди шушы күзне, колакны биргән ди? Кем алар белән идарә итә ди? Кем ди тиредән тирене үтерә ди? Үледән яңадан терелтә ди? Кем ди бар галәмнәр белән идарә итә ди? Һичшиксез Аллаһ дип әйтерләр ди. Һәм шу сүзләрне әйтеп тә Аллаһтан курыкмыйсызмы ди? Һәм шуңа карамастан мөшрикләр нишләмәделәр? Аллаһны танысалар да гыйбадәт кылмадылар. Шулай бит? Шуңа күрә Аллаһка ышану барлыгын берлеген әле безне тулысынча иманлы итми. Нишләргә дә тиешбез әле? Без Аллаһның бер үзенә генә тиңдәшлек алмыйча, бүтән затларга табынмыйча, Аллаһны хакыйкый илаһ дип алып, аңа гыйбадәт кыла башларга тиешбез. Ягъни, нәрсә дигән сүз? Калбыбыз, күңелебез бәйләнергә тиеш Аллаһ субхана ва тааля белән генә. Без тәвәккәлләргә тиеш Аллаһ тааля генә, акчага түгел. Без өмет итәргә тиешбез акчадан түгел, Аллаһ таалядан. Без куркырга тиеш түгелбез финансовый кризисларны акча бетүдән. Без куркырга тиешбез Аллаһ субхана ва таалядан. Без бер нәрсә эшли башларга теләсәк, ниятләсәк, без тәвәккәлләргә тиешбез Аллаһ тааляга. Акчага да түгел, туганнарга да, связьлы дусларга да түгел. Чөнки бу гыйбадәтнең бер төре. Гыйбадәт ул нәрсә? Аллаһ тааля риза булган һәм яраткан сүзләр һәм гамәлләр. Аңа күрә кайбер кеше гыйбадәт дигәндә аңлый путка табыну гына. Агачларга, ташларга, анда ниндидер изгеләргә, юк. Әле күңел халаты да бар. Күңелеңне кем белән бәйлисең? Бүгенге көндә дә зур илаһ инде ул акчага табыну, шулай бит? Чөнки күңел бөтен күпчелек кешенең бәйләнгән акча белән. Чөнки акчага табына күп кеше бүген. Чөнки акча бетүеннән дә курка, аннан гына өмет итә ул, аңа гына ышана, шушы акча өчен генә дуслаша, акча өчен генә талаша, акча өчен генә ялгандый, һәм башка. Мусульман кешесе, чынлап тора Аллаһка ышанган, аның күңеле Аллаһ белән бәйле булырга тиеш. Чөнки ул бар тормышын багышларга тиеш Аллаһ Тәгаләгә. Ни өчен? Чөнки ул ризыкландыра. Ул аны бу дөньяга китергән, ул аңа күрү сәләте биргән, ул аңа йөри торган аяклар биргән, ул аңа ризыклар биреп тора. Шуңа күрә ул тормышын шушы Аллаһка багышлап гыйбадәт кылырга тиеш. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте бит: "Кулу ла илаһа илляллаһ туфлиху" ди. Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк дип әйтегез ди, инаныгыз ди, ышаныгыз ди, шул вакытта уңышка ирешәсез ди. Әмма мөшрикләр, Мәккә мөшрикләре инде моны әйтергә ашыкмадылар, һәм алар әйттеләр, нәрсә диде? "Аҗ'ала алихата илаһа вахида инна һаза ла шайъун уҗаб" ди. Инде безнең илаһләребезне бер итәсеңме ди? Бу ди бик аҗаип нәрсә ди. Сиңа хәтлек дип берсе дә моны әйтмәгән иде дип мөшрикләр акланалар я. Чөнки мөшрикләр таныдылар, ышандылар, Аллаһ барлыгын берлеген ризыкландыра, әмма гыйбадәт кылырга ашкынмадылар. Бүгенге көндә дә кызганычка каршы күп кешеләрне Аллаһка дингә чакыра башлыйсың, ди башлыйсың, нәрсә дип акланалар, мин бит ышанам диләр. Әмма ышану гына җитмәй икән. Шушы дәлилләрдән күреп аңлыйбыз, әле Аллаһны аңлап, аңа гыйбадәт кылырга да кирәк. Һәм шулай ышанырга кирәк Аллаһ субхана ва тааляның үзенә генә хас булган аның исем сыйфатлары бар. Чөнки без беләбез, Ар-Разак, ризыкландыручы, Әл-Ваһһаб, бирүче, Ар-Рахман-ур-Рахим, рахимле, мәрхәмәтле, шулай бит. Әл-Малик, патша диюче, шулай бит. Аллаһ Тааля бар нәрсә белән идарә итүче патша. Аллаһ субхана ва тааля Араф сүрәсенең
аятында да әйтә: "Валиллахил асмаул хусна фад'у биха". Аллаһтан күркәм исемнәре бар һәм шушы исемнәр аша да Аллаһтан ялварыгыз, сорагыз ди. Һәм шулай һәммә нәрсә бу Аллаһ Тәгалә исем сыйфатларында без бер нәрсәне үзгәртмичә, шулай бит ничек дип сорамыйча, ничек бар, шулай кабул итәргә тиешбез. Һәм бер нәрсә белән дә, бер нинди кеше белән дә, бер нинди нәрсә белән дә Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатларын чагыштырырга ярамый. Аллаһ Тәгаләнең исеме килде, сыйфаты килде, без аны кабул итәбез. Һәм безнең бер нәрсә белән дә чагыштыру булырга тиеш түгел. Чөнки Аллаһ Субханаһу Тәгалә Шура сүрәсе 11 аятында әйтә: "Ләйсә камислихи шәй'ун ди, ва хуа самиул басир" ди. Аллаһ Тәгалә тиң, аның чагыштыра торган бер нәрсәсе дә юк ди. Һәм ул ишетүче һәм күрүче ди. Без инанабыз, Аллаһ Тәгалә ишетә, күрә. Һәм ничек ишетә, ничек күрә, без моны инде белмибез. Әмма ул ишетә һәм күрә. Әмма аны чагыштырырга ярамый. Кеше күзе белән дә, кеше колагы белән дә. Бу инде аузы билла безнең иманыбызны боза торган гамәл. Шуңа күрә без ышанырга тиешбез, әмма ничек ул, без андый сорау инде бирмибез. Ничек бар, шулай итеп инде ышанырга тиешбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә менә шушы иман китерүдә дигәндә, Аллаһ Тәгаләнең шушы идарә итүче, ашатучы, эшертүче дип кенә ышану җитми икән әле, ышанырга, инанырга тиешбез. Аллаһка гыйбадәт кылырга кирәклеге турында да. Әмма кызганычка каршы бүгенге көндә күп кешеләр шуның белән аклана диләр. Нәрсә дип инде? Мин ышанам, шул миңа җитә дип инде. Әмма әлхәмдүлилләh, менә Аллаһ Субханаһу Тәгалә Куръанда да әйтә, күп кешеләр дә иман китермәсләр ди, күбесе инде ышанмаслар ди, һәм шулай күпчелегенә иярсәң ди, үзең ди теге адашырсың ди. Ән'ам сүрәсенең 106 аятында Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә: "Ва ин тути'ъ аксара ман фил арди юдиллука ан сабилиллаһ" ди. Әгәр дә күпчелеккә ди буйсынсаң ди, җир йөзендәге яшәгәндә ди күпчелек кешегә буйсынсаң ди, син Аллаһ юлыннан тайпылырсың ди, адашырсың ди. Чөнки ди илля яттаби'уна илля зан ва инһум илля яхрусун ди. Чөнки алар күпчелеге уйдырмаларга гына таяна ди. Чөнки менә бүгенге көндә дә без халыкка карасак, алар бит үзләренең фәлсәфә карып яшиләр. Шулай бит, уйдырмалар белән. Кемнән кайтканы бар, анда күмгәч инде кем кайткандыр анда инде, көне буе мин һәм намаз укып ятырга тиешменмени ди. Менә күңел белән ышансаң, кешегә яхшылык кылсаң, шул җитә инде. Уйдырмалар, фәлсәфәгә корылган, шулай бит. Ул нәрсә ул яхшы, нәрсә ул начар, үзе уйлап чыгара. Шуңа күрә шул күпчелеккә карасаң, Аллаһ Тәгалә адашырсың ди. Һәм وَمَا أَكْثَرَ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِالْمُؤْمِنِينَ ди, күп кешеләр ди, шушы нәрсәдә ди адашуда ди. Һәм күпчелеге ди нәрсә ди, Юсуф сүрәсенең 106 аятында Аллаһ Субханаһу Тәгалә: "Вама ю'мину аксарахум биллаһи илля ва хум мушрикун" ди. Һәм күбесе ди Аллаһка ди тиңдәшлек кылып ди иман китерәләр ди. Менә нәрсә дидек? Иман ул Аллаһка ышану гына түгел икән әле, Аллаһның бер үзенә тиңдәшлек кылмыйча гыйбадәт кылу дидек. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә монда әйтә. Аллаһның күбесенең ди кешенең ди Юсуф сүрәсенең 106 аятында. Күбесе ди Аллаһка тиңдәшлек кылган хәлдә иман китерәләр ди. Аллаһка ышана ул. Шул ук вакытта Аллаһ белән бер рәттән күңелен бүтән нәрсәләр белән бәйли. Әйткәнебезчә, Аллаһтан башка акчага тәвәккәлли, шулаймы? Аллаһтан өмет иткән урыннан берәр нинди связьлы анда зур урында эшләүче туганына, дустына өмет итә. Аллаһтан куркасы урынына анда бүтән нәрсәләрдән курка. Ягъни Аллаһка гыйбадәт кыла һәм ниндидер кеше уйлап чыгарган, изгиләштергән, әллә инде анда ялган ниндидер изгиләргә табына. Яки Аллаһка ышана, Аллаһка бәлки гыйбадәт тә кыладыр, ураза да тотадыр име. Әмма сихерчеләргә дә йөри, сихерчеләр дә яшерен гыйлемне белә, ниндидер файда китерә ала дип уйлый. Ягъни ышана да, иман да китерә, шул ук вакытта Аллаһны тиңли, ниндидер сихерчеләр белән дә, ниндидер акчалар белән дә, ниндидер дуслар белән дә. Шуңа күрә күбесе ди Аллаһка тиңдәшлек кылып ди иман китерәләр ди.
Һәм иң беренче аят менә безнең Зария сүрәсенең 56-нчы аятында менә бу кешенең төп вазифасын, төп максатын раслаучы һәм Аллаһы Тәгаләгә генә гыйбадәт кылырга кирәклеген дәлилли торган аятларның берсе, заны инде күбесегез беләсездер, "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун" ди. Мин кешеләрне һәм җиннәрне бары тик гыйбадәт кылсыннар өчен генә барлыкка китердем ди инде. Һәм менә монда инде әйтә, менә бу таухид ди. Ул Аллаһны таухид нәрсә ул дигәндә, Аллаһның бер үзенә генә гыйбадәт кылу. Һәм галимнәр әйтә, менә монда илля лиябудун ди. Шулай бит, гыйбадәт кылыр өчен генә барлыкка китердем ди. Һәм кайбер галимнәр әйтә, гыйбадәт белән асылда гыйбадәт ул Аллаһка гына лаеклы булганга күрә, таухид белән гыйбадәт бер мәгънәдә дип әйтүче галимнәр дә бар. Чөнки таухид нәрсә ул? Аллаһны гыйбадәттә бер итү, шулай бит. Гыйбадәт нәрсә ул? Аллаһка табыну, буйсыну. Шуңа күрә кайбер галимнәр әйтә, таухид белән асылда гыйбадәт ул бер мәгънәгә ия. Әмма инде бәрбер терминологиятан ул аерыла. Таухид ул Аллаһның бер үзенә генә гыйбадәт кылу булса, гыйбадәт ул нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә яраткан һәм риза булган сүзләр һәм гамәлләр. Моңа инде керә безнең һичшиксез инде гыйбадәт тән әгъзалары белән эшли торган гыйбадәтләр инде ул намаз уку, ураза тоту, хаҗ кылу, шулай ук калб гыйбадәте бар. Әйттек, шулай бит, тәвәккәллек кылу, өмет итү, курку, хушуклык. Шулай ук бар тел белән кыла торган гыйбадәт, зикр кылу, дуга кылу, бар мал белән кылына торган гыйбадәтләр, шул ук хаҗда монда керә инде, закат бирү, садака бирү, Аллаһ юлында инде малны сарыф итү. Шулай бит, булар берсе гыйбадәтнең төрләренә керә инде. Һәм нәрсә ди Аллаһ Субханаһу Тәгалә шушы аятта кешеләрне һәм җиннәрне шушы гыйбадәт кылсыннар өчен. Лиябудун, юахидун, ягъни бер үземә генә. Әйе, без гыйбадәт кылырга тиешбез. Һәм кеше ул гомумән гыйбадәт кылып яши. Чөнки аны фитрасы шундый итеп Аллаһ Субханаһу Тәгалә аны бар иткән, әмма ул гыйбадәтсез кемгәдер буйсынмыйча, кемгәдер күңелен бәйләмичә яши алмый. Аның фитрасы шундый. Ул тик яратылган шуның өчен. Аның максаты шул. Кеше әйтә икән теге, мин бер нәрсәгә дә гыйбадәт кылмыйм. Мин ирекле дип инде шулай мин. Ул шушы сүзләре белән инде үзенең нәфсенә гыйбадәт кыла. Бер нәрсә. Ни өчен? Чөнки ул бәрбер күңелен нәрсә беләндер бәйли. Ул бәрбер нәрсәдәндер булса өмет итә, нәрсәдер булса ышана, нәрсә булса тәвәккәлли. Шулай бит, нинди авырлык килсә, ул кемдәндер бәрбер ярдәм сорый, кемдәндер яклау өмет итә ул. Ул бәрбер табына, нәрсә булса ул өмет итә. Юк, андый кеше гыйбадәт кылмыйча, нәрсә булса буйсынмыйча, табынмыйча яшәгән кеше. Чөнки фитрабыз шундый, Аллаһ Тәгалә безне шундый итеп яраткан. Без моннан бер кая да китә алмыйбыз. Һәм шундый итеп яраткан, кемгәдер булса без иярәбез, кемнәндер без үрнәк алабыз. Бу безнең фитрабыз. Ул инде шаһадат кәлимәсенең икенче өлеше, шаһаду анна Мухаммад Расулуллаһ. Шулай бит, беренче ла илаһа илlallah Аллаһка гыйбадәт кылу булса, икенче өлеше шаһаду анна Мухаммад Расулуллаһ. Шушы гыйбадәтне кылам, ничек Пәйгамбәр саллаллаһу өйрәткәнчә. Безнең фитрабыз шундый, кемгәдер булса гыйбадәт кылырга тиешбез без, һәм кемнәндер булса да үрнәк алырга тиешбез. Ул инде үрнәк алу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм бу аятта да әйтә, менә без гыйбадәт кылыр өчен яраттык ди. Һәм җиннәр инде ул безнең яшерен дөнья, шулай бит, без инде шанырга тиешбез иманның бер өлеше, шушы яшерен гыйлемгә ышану, җиннәргә, фәрештәләргә ышану бит инде. Һәм кеше инде, без беләбез инде, адәм балалары, һәм менә буларның бөтенесенең инде максатлары, хикмәте диек, Аллаһ та ни өчен шушы кешеләрне, җиннәрне барлыкка китергән инде, мудрость, да? Ул инде Аллаһ Тәгаләгә буйсыну, ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу, Аллаһ Субханаһу ва тааля итагать итү, Аллаһ Тәгаләгә инде
табыну. Шулаймы? Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля Кыямәт сүрәсендә дә 36-нчы аятында әйтә: "Аяхсабул инсан аютрака суда", кеше дә уйлыймы әллә ди, без аларны тик томалдан гына бар иттек ди. Һәм бар иттек тә һәм калдырдыкмы әллә дип уйлыйлар ди. Юк. Без тик томалдан гына уйнап көлер өчен генә, күңел ачыр өчен генә килмәдек бу дөньяга. Килдек төп бер максат белән. Нинди максат инде ул? Ул гыйбадәт кылу. Тормышның төп вазифасы менә безнең яшәүебез, ул гыйбадәт кылу. Ашау эчү дә түгел, балалар нәсел калдыру да түгел, итүзү дә, машина алу да түгел, төп вазифа бу дөньяда яшәү, ул гыйбадәт. Ул буйсыну Аллаһ Тәгаләгә. Шуның өчен без бу дөньяга килгәнбез. Һәм Аллаһ Тәгалә шуның өчен китергән. Аллаһ Куръанда бик күп аятларында әйтә бит теге, без сезне ди уйнар өчен генә ди, тик томалдан гына бар иттекме әллә ди. Сез безгә кайтмассыз дип уйлыйсызмы әллә ди. Юк, Аллаһ Субхану Тәгалә безгә тик томалдан гына уен кызык өчен генә бар итмәде кешеләрне. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә безнең гыйбадәткә мохтаҗ түгел. Кайбер кеше әйтә, нәрсә мин гыйбадәт кылып ятырга тиешмен әле, күрмәгән, белмәгән затка. Юк, Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел безнең гыйбадәтләргә. Без үзебез мохтаҗ Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга. Аллаһ Субхану Тәгалә шушы Зарият сүрәсендә дә әйтә: "Ма уриду минхум мин ризқин ва ма уриду ан ют'имун", ди, алардан берни ризык та теләмим ди, ашатуны да теләмим ди. Киресенчә, Аллаһ Субхану ва Тәгалә ашатучы, шулай бит, бирүче. Шушы без үзебез Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылуга мохтаҗбыз. Ни өчен? Чөнки әгәр дә без бәхеткә ирешәсебез килә икән, бу дөньяда да, һәм ахират дөньясында да, һәм газаптан котыласыбыз килсә, беребезнең дә бит авыртасыбыз килми. Бүгенге көндә дә бит инде ширләр тарала, шулай бит, кеше бик каты пандемиядан, шушы вируслардан куркан, чөнки аны газапланып ятасы килми. Бит әле бу газап шушы авырту вакытлыча гына, шулай бит. Аннан даваланып була, котылып була, мәңгелек газап, мәңгелек авыру дигәндә җәзалану, ул бик күпкә куркынычрак. Һәм шуннан котылу өчен ышану гына җитми, Аллаһны бер әйтеп, аңа гыйбадәт кылу кирәк. Шуңа күрә менә бу Аллаһка гыйбадәт кылу ул үзебез өчен кирәк. Һәм гынаһ кылу Аллаһ Тәгаләгә берни зыян китерми. Гынаһ кылу үзебез өчен зыян китерә. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә берни файда бирми безнең гыйбадәт кылуыбызда, аңа итаат итүебездә. Файда бирәчәк ул безнең өчен. Гынаһ кылу безгә зыян китерәчәк. Шуңа күрә Аллаһ Субхану ва Тәгалә Зумар сүрәсендә дә әйтә бит әле: "Ин такфуру фа инналлаһа ганиюн анкум". Аллаһ Субхану ва Тәгалә күфрлек кылсагыз, ышанмасагыз, менә бу бөтен нәрсәләргә дә инде Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Барыгыздан да байрак ди. Һәм аңа кирәге дә юк ди. Вала ярда ли ибадат куфр. Һәм ди бер кашан да риза булмаячак ди шушы күфр сүзләрдән, аңа күфрлек кылулардан ди. Һәм аңлады гыйман, шушы таухид ул булды Аллаһның бер үзенә генә гыйбадат кылу. Ширк нәрсә ул? Аллаһтан башка бүтән затларга табыну. Һәм без аны менә икенче аятта беләчәкбез. Һәм менә икенче аят Нәхл сүрәсенең 36-нчы аятында килә: "Ва лaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budu Allah wa yajtanibu at-ta'ut". Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә: "Без һәрбер кавымгә ди, һәрбер җирлеккә ди расул җибәрдек ди. Аллаһка гына гыйбадат кылыгыз һәм тагуттан ерак булыгыз" дип. Ягъни, нәрсә дигән сүз? Бу өммәткә, җирлеккә диек, Аллаһ Субхану ва Тәгалә расуллар җибәргән. Расул ул кем? Аңа шушы берәр дин вахи ирешеп, әмер ителгән була җиткерергә халкына инде. Шушы була безнең расул. Һәм бөтен расулларга, пәйгамбәрләргә ышану ул безнең иманыбызның бер әркәне булып тора. Шулай бит инде. Без әйттек, Аллаһ Субхану ва Тәгалә кешеләрне үзенә генә гыйбадат кылыш өчен бар итте дидек. Һәм шушы максатны аңлатыр өчен, кешеләрне өйрәтер өчен ничек гыйбадат кылырга кирәк?
кемгә гыйбадәт кылырга кирәк, ничек итеп, нинди рәвештә, нинди шартлары бар, ул нишләгән? Расуллар җибәргән. Аллаһ Тәгалә расулларны җибәрмәгән, ничек итеп анда җир сөрергә өйрәтергә дә, ничек итеп анда нәрсәдер ясарга, нәрсәдер анда дөньяви мәслихәтләрне җитерүче, иң беренче төп максаты аларның җибәрүне менә шушы гыйбадәт кылу. Ничек итеп Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылырга кирәк? Нинди төрләре була, нинди рәвешләре була? Һәм төп максат әле Аллаһ Тәгаләнең барлыгын берлегенә генә чакыру түгел. Чөнки асылда һәрбер кеше шаны Аллаһ Тәгалә бар икәнен ул гына биреп торучы, ризыкландыручы. Чөнки безнең фитрабыз шундый. Һәрбер нәрсәнең ясаучысы бар, идарә итүчесе бар. Чөнки кеше моңа ышанмый икән, димәк, аның акылында ниндидер заифлек бар. Чөнки беләбез бит, менә бу һәр утырган урындыкларыбыз, менә бу өстәлләребез, менә бу яза торган безнең ручкаларыбыз, дәфтәрләребез, аңа кемдер ясаган, шулай бит. Без әйтәбез икән, бу үзеннән барлыкка килде, бу бит инде акылга заиф дигән сүз. Шулай бит. Шуңа күрә без асылда без ышанабыз, кемдер бар, кемдер идарә итә дип инде. Һәм монда расулларның, пәйгамбәрләрнең максаты шушыңа ышанырга чакыру түгел, әмма төп максаты шушы бар нәрсәне дә бирүче, идарә итүчегә гыйбадәт кылырга кирәклеген ассызыклап дәгъват кылу иде. Һәм нәрсә дип чакырды? Әни будуллаһа, Аллаһка ышаныгыз дип бит. Аллаһка гыйбадәт кылыгыз ди. Бар өммәткә дә расуллар килде ди, Аллаһка ышаныгыз дип түгел, Аллаһка гыйбадәт кылыгыз дип. Чөнки кеше асылда ышана Аллаһ Тәгаләнең барлыгын берлеген. Ул хәзер генә соңгы елда гына теге атеистлар чыкты. Шулай бит, 70-80 ел элек. Алар да инде теге тәкаббүрлек аркасында гына инде инкар иттеләр. Асылда бәрбер какой-то теге әйтәләр бит инде. Существует такая сила, которая все создает именно. Шуңа күрә «Ани абудуллаһ» ди. Һәрбер өммәткә җибәрдек ди, расулларны нәрсәгә чакырып ди? Аллаһка гыйбадәт кылыгыз ди. Әмер итте Аллаһка «Ваҗтанибут тагут». Тыю. Нәрсәдән тыйды? Тагутка. Тагутлардан ерак булыгыз ди. Нәрсә ул тагут? Нәрсә аның максаты? Аллаһтан башка табына торган затлар бөтенесе тагут дип атала. Бу агачларга, анда ниндидер ташларга, ниндидер ясалмасыннарга бөтенесе табыналар бит, бөтенесе тагут дип атала. Әмма бар бит инде ниндидер кешеләр изгеләштереп, анда бәдәвиләр, ниндидер кешеләргә табыналар бит инде, шулай бит. Әгәр дә ул кеше аннан риза булмый икән, аннан риза булмаган икән, үзенә гыйбадәт кылып, бу тагут дип аталмый. Әйе, асылда ул шушы төркемгә керә, әмма аны тагут дип атарга ярамый. Чөнки әгәр дә мәсәлән кемнәндер инде шундый теге гыйбадәт кыла торган, Аллаһка ышанган, Аллаһка табына торган кеше үлеп китте икән, аны изгеләштереп, аңа гыйбадәт кыла башладылар икән, һәм ул үзе риза түгел икән, үзенә гыйбадәт кылу, аның аша мөрәҗәгать итүләрен ул аннан теләми икән, ул галимнәр әйтә, тагут дип аталмый ди. Мәсәлән, Айса пәйгамбәргә бит инде шулай мөрәҗәгать итәләр. Шулай бит, аңа аннан бала сорыйлар, аннан бәхет сорыйлар, аннан акча сорыйлар, аңа дуа белән мөрәҗәгать итәләр, аңа ышаналар. Хәтта Айса пәйгамбәр аннан риза түгел, чөнки ул Аллаһның бер кулы. Ничек Куръанда әйтте, син паксың Аллаһ Тәгалә, мондый фикерләрдән чиста ерак идем дип Аллаһ Куръанда үзе Айса пәйгамбәрнең сүзләрен китерә бит инде. Шуңа күрә менә бу ла илаһа илляллаһның галимнәр әйтә, дәлиле дә булып тора. Ни өчен ла илаһа илляллаһ? Нәрсә ул? Ла илаһа. Ул инкар итү булса, барлык илаһләрне Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга дөрес булмаганлыгы, илляллаһ исбат итү, Аллаһка гына гыйбадәт кылу кирәк. Һәм менә монда да ани абудуллаһа әмер ителә Аллаһка гына гыйбадәт кылырга һәм инкар итәргә Аллаһтан башкага гыйбадәт кыла торган барлык сыннарны да, путларны да. Һәм шулай ук менә Бакара сүрәсенең 256-нчы аятында да
Алла Субхану тааля әйтә: "Фәмән якфур бит-тагути ва юъмин биллаһи фақад истамсака бил-урватил усқа ла инфисама лаха валлаху самиун алим" ди. Һәм дә кемдә тагутларны инкар итеп, ягъни Аллаһтан башка гыйбадәт кыла торганна бүген бик күп бит сыннар, шулай бит. Бик күп нәрсәләргә бүген табыналар, күңелләрен бәйлиләр. Шул ук анда ниндидер үзләре уйлап чыгарган анда идоллар дигән сыннар, ташлар, агачлар, акчага табыналар, шулай бит. Анда кайсыдыр җирдә күсегә, кайсыдыр җирдә анда сыерга табыналар, кайсыдыр җирдә хатын-кызга табыналар, кайсыдыр җиргә кояшта табыналар, кайсыдыр җирдә анда һәм башка менә шушындай уйлап чыгарган нәрсәләргә табыналар. Һәм кем шушындай тагутларны инкар итеп, Аллаһка гына ышанып, аңа гына иман китереп, аңа гына гыйбадәт кылса ди, ул һичшиксез ышанычлы булган, өзелми-сынмый торган тоткага ябышкан булыр ди. Аллаһ бар нәрсәне ишетүче һәм белүче ди. Шуңа күрә монда вачтанибу ди. Вачтанибу ерак булыгыз ди. Калдырыгыз дими? Ерак булыгыз ди. Калдыруга караганда ерак булу, әле калдырганча бит әле аңа якын булуы да бар. Бу якын да килмәгез ди. Ерак булыгыз ди. Шуңа күрә менә бу тагын да катырак, ныгытыбрак әйтә. Һәрбер шушы тагутка, шушы Аллаһ Тааладан башка гыйбадәт кыла торган сыннарга якынайта торган нәрсәләрдән дә ерак булыгыз ди. Сәбәпләрдән дә кайсысы шушы Аллаһтан башка гыйбадәт кыла торган, ширк кыла торган сәбәпләргә илтә торган нәрсәләрдән дә ерак булыгыз ди. Һәм шулай Алла Субхану ва Тааля менә Исра сүрәсенең 23-нче аятында тагын да шушы әмерне ныгыта. Нәрсә ди? Ва қада раббука алла таъбуду илля ия ва бил валидейни ихсана ди. Нәрсә ди? Ва қада ди. Ягъни әмер итте ди Алла Субхану ва Тааля. Аңа гына гыйбадәт кылырга ди. Ягъни Алла Субхану ва Тааля. Аннан башка беркемгә дә гыйбадәт кылмаска ди. Күрәм, кемгәдер булса табыну, кемнәндер башка күңелләрне бәйләү, кемнәндер булса да курку, кемгәдер булса тәвәккәл кылу, кемнәндер булса нәрсәдер өмет итү, Аллаһтан башка нәрсәдән булса дуга белән мөрәҗәгать итү, бу бөтенесе дә тыелган гамәлләр. Нәрсә ди? Чөнки әмер ителде ди Аллаһка гына гыйбадәт кылырга, аннан башка беркемгә дә гыйбадәт кылырга ярамый ди. Монда ниндидер кеше уйлап чыгарган, изгеләштергән мәйетләр булсынмы анда, яки ниндидер анда ташлармы, агачлармы, шул шайтаннар булсынмы анда, билбәйме, булар бөтенесе тыелган гамәлләр. Һәм нәрсә ди? Ва бил валидейни ихсана, һәм әти әмер ителде ди, әти-әниегезгә итәгатьле булырга ди. Карагыз, Аллаһ Субхану ва Тааляның таухидыннан соң, Аллаһ Тааля хакын үтәгәннән соң, Аллаһ Тааляга гыйбадәт кылганнан соң, иң беренче кешегә карата мөнәсәбәтнең иң лаеклысы диек, ул кемгә бара? Әти-әнигә бара. Чөнки Аллаһ хакыннан соң иң олы хак ул әти-әни хакы. Бу иң зур изгелекләрнең берсе Аллаһ Тааладан кала инде, ул әти-әнигә изгелек кылу, аларга ягымлы булу, игелекле гамәлләр кылу, сүзләрен тыңлау, аларга булышу, ярдәмләшү һәм башка төрле инде изгелекләр кылу. Һәм Аллаһ Субхану Тааля Ниса сүрәсендә дә әйтә, 36-нчы аятта: "Ва'будуллаһ ва ла тушрику бихи шай'a" ди. Аллаһка гына гыйбадәт кылыгыз ди, һәм Аллаһ белән беркемне дә тиңләмәгез ди. Ягъни ширк кылмагыз ди. Ширк дигән сүз ул Аллаһ Тааляны гыйбадәттә кемне булса да бер тигез кую, кем белән булса да тиңләү. Ул бөтен шушы ширк дип атала. Аллаһтан башка бүтән нәрсәгә табыну, буйсыну, гыйбадәт кылу ширк дип атала инде. Менә бөтен проблема шунда. Без аны әйттек бит инде, күп кеше Аллаһ Таалагә иман китерә, әмма шул вакытта тиңдәшлек кыла дидек. Менә бу ширк кылу инде, тиңдәшлек кылу, ул шушы таухидны, шушы иманны боза торган иң куркыныч гамәлләрнең берсе. Һәм менә бу
Безнең иман дәресләре дигән дәресләребез дә шуңа кагылган була инде. Шушы ширк төрләрен өйрәнәчәкбез инде. Башта инде берничә дәрес алачакбыз шушы аятлар, хадислар, шушы Аллаһка гыйбадәт кылырга кирәклеген, аның фазиләтен, хисапсыз җәннәткә керәчәкләре һәм башка шушы фазиләтләрен. Аннан соң инде без шушы ничек итеп Аллаһ Тәгаләне бүтән зат белән тиңләп була, нинди вакытта шушы нинди гамәл кылганда син гыйбадәттә Аллаһка башка затны тигез итеп, тиң итеп куйган буласың. Ягъни менә бу ширк тиңләү дигән. Аллаһ белән бер тигез итеп куйган буласың. Ягъни Аллаһ Тәгалә генә бирүче, аннан гына сорарга кирәк. Шулай бит? Син инде кемнеңдер башка затны Аллаһ белән тиңләп, ул да бирүче, аннан да сорарга кирәк дип тиңлисең. Син беләсең, Аллаһ Тәгаләне хакыйкый файда китерәләр. Һәм ул гына сине шушы зарардан саклап кала. Юк, бүтән затта бар әле, аннан файда өмет итәргә кирәк, аннан зарар саклаудан сорарга кирәк дип бүтән затны син тиңлисең Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә белән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә бу аятларда да ассызыклады. Нәрсә? Менә бу мөшрикләр ышандылар. Шулаймы? Аллаһ барлыгын бер. Әмма нишләмәделәр? Аллаһка гыйбадәт кылган. Алар Аллаһ Тәгаләне тиңләделәр үзләренең путлары белән. Аллаһ Тәгалә белән бер рәттән куеп, үзләренең путларыннан алар дуга белән мөрәҗәгать иттеләр. Алар шушы путларыннан курыктылар, берәни җәбр зулым, берәни җәзага тартыр дип, берәни зыян салырлар дип. Алар өмет иттеләр шушы путларыннан, берәни файда бирерләр дип. Алар инде балалары булмаса, шушы путларыннан сорадылар. Ягъни тиң куйдылар путларны Аллаһ Тәгалә белән ышансалар да. Бүген көндә дә менә ерак барасы юк инде, үзләрен мусульманга санаган кешеләр дә Аллаһ Тәгаләне бүтән заттар белән тиңлиләр, акча белән дә тиңләргә мөмкиннәр. Анда инде үзләре уйлап чыгарган башка төрле илаһлар белән дә тиңләргә мөмкиннәр. Ул инде Аллаһ Тәгаләгә ихластан гына корбан чаласы урынына анда ниндидер чишмәләрне изгеләштереп, шу чишмә ризалыгы өчен дә дип тә корбан чалырга мөмкин. Яки анда өйдәге җиннәр борчымасын өчен, җиннәр ризалыгы өчен дә, дамагайлар өчен дә корбан чалырга мөмкин. Һәм менә мондый мисаллар бүген көндә бик күп, кызганычка каршы. Күрәм, бу әллә инде гөнаһлы, нәҗескә баткан кешеләрне дә изгеләштереп, аңа гыйбадәт кыла башлыйлар. Ниндидер анда шарлатан сихерчеләрне, экстрасенсларны да зурлап, аларның кушканнарын үтәп, алар гына менә барлык яшерен гыйлемне белә, аларны кушканнарын үтәп, алардан сорап, алардан ярдәм итеп яшәүчеләр дә бик күп. Һәм иң куркынычы бүгенге көндә ул акчага гыйбадәт кылу. Бүгенге көннең илаһы ул байлык. Чөнки менә бүгенге көндә кеше дуслаша акча өчен генә, дошманлаша акча өчен генә, өмет итә акчадан гына, тәвәккәлли акчадан гына. Бүген кеше менә ни өчен гыйбадәт кылмыйсың, ни өчен намаз укымыйсың, ни өчен Аллаһ Тәгаләдән сорамыйсың, ни өчен Аллаһтан курыкмыйсың дисәң, нишлисең бар? Минем акча эшлисем бар, миңа акча кирәк бүгенге көндә. Акча гына бар нәрсәне булдыра ала ди. Акча гына бар нәрсәне эшли ала ди. Әмма бит инде күпме кешеләр бар, шулай бит, акчалары да бар, әмма балага уза алмый. Яртышар миллион түлиләр эко зачатие ясар өчен, шулаймы? Әмма бәрбер булып чыкмый, бәрбер балага уза алмыйлар. Яртышар миллионны түлиләр анда нинди врачларга. Ниндидер операциялар ниләр ясаты. Әмма бер бала юк, шулаймы? Менә бу күрсәтә инде, күпме генә акча туздырсаң да син әле үзеңә кирәкле максатка ирешә алмыйсың. Ниндидер ширле кешеләр бар, шулай бит. Миллионерлар бар анда, диагноз куя алмыйлар, яки кемгәдер ниндидер байга миллионерга диагноз куялар, әмма давалау ысулын таба алмыйлар. Давалана алмый, яки вообще үлеп китәләр. Менә бу күрсәтә инде, акча гына әле бар нәрсәне дә булдыра алмый. Нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Шуңа күрә бүгенге көннең иң зур илаһы ул акча. Чөнки акча аркасында бүгенге көндә кеше намазын да калдыра, уразасын да тотмый,
Хаҗна да бармый, нәрсәгә әле ди, мин 100 мең, 200 меңде ди, туздырып ди, каядыр күрмәгән нәрсә өчен ди, хаҗгадыр, гомрәгәдер барырга тиешмен ди, ул анда жәлли, булаймы, лучше мин ди, үзем өчен тотам ди. Бу акчага табыну, акчаны күбрәк ярата, гыйбадәткә караганда, Аллаһның якыная торган юлларына караганда. Без инде менә шушы аятларда туктап торабыз. Калган дәресләрдә шушы аятларны укуны дәвам итәрбез. Аннары инде кайбер хәдисләрне дә алырбыз. Аллаһ теләсә инде. Һәм инде менә шушы иман дәресләрендә без шушы Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу кирәклеген, аның төрләрен, һәм аның фазиләтләрен, һәм шушы нинди гамәлләр ширк булалар, нинди гамәлләр Аллаһ белән тиңләү булалар, шуларны инде калган киләсе дәресләрдә инде өйрәнеп китербез. Аллаһ Субханаһу Тәгалә безгә тәүфыйк, һидаят бирсен, дөрес итеп шушы динебезнең нигезен аңларга. Менә бу аятларда күрдек бит, күпме аят укыдык, әле тагын да укыячакбыз. Берсендә дә әйтелмәде, Аллаһка ышаныгыз дип, шулай бит. Аллаһка ышанырга җибәрдем дип тә әйтмәде. Бөтен максат булды, бөтен аятта әйтелде Аллаһка гыйбадәт кылу. Төп максат именно нәрсә? Гыйбадәт кылу, буйсыну, табыну, ышану гына түгел. Кеше күп хата менә бүген көндә ышану гына ди. Күңелем минем йөрәктә ди. Менә мин ышанам, шул җитә ди. Опять же нәрсәгә кайтып кала безнең? Үз уйдырмаларга. Күп кешеләргә иярсәң ди, син адашырсың ди. Чөнки алар үзләренең уйдырмаларына, үзләренең аңларына гына табынып, таянып, хөкем сүрәт яши ди. Күбесе ди иман китерә ди, Аллаһка тиңдәшлек кылып ди. Чөнки ышану гына түгел. Һәм гомумән миңа күп сөйләгән дә бар инде, гел сөйлим дә инде миңа. Ышану гына ни өчен җитмәй? Чөнки кыры ышану гына безне бу дөньяда да яшәтә алмый бит, шулай бит. Без һәрберебезнең бер профессия бар бит, шулай бит. Беребез дә анда өйдә утырмый, ышанып кына, шулай бит. Ышанып кына утырмый ул, мин шофер, оста машина йөртүче, мин яхшы ашарга пешерүче, мин повар дип, мин яхшы укытучы дип, шулай бит, мин яхшы дизайнер дип, мин яхшы строитель дип, берсе дә ышанып өйдә утырмый. Бөтенесе шушы әйткән сүзләрен раслап эшләп күрсәтә. Машина йөртеп, товар алып кайтып күрсәтә, ашарга пешереп, анда пешереп товарын сата, өен строительлектан төзеп өен сата. Ни өчен? Ул шушы ышанганын, белгәнен, гыйлемен, тәҗрибәсен күрсәтә, һәм шушы күрсәткәнгә эшләп биргәнгә күрә аңа хезмәт хакы түлиләр. Шулай бит. Һәм кеше арасында сүз дә йөри башлый. Яхшы пешекче, яхшы шофер, яхшы строитель, яхшы төзүче дип, шулай бит. Һәм диндә дә мин мусульман икән, мин ышанам икән Аллаһтан барлыгын берлегенә. Иман дигән сүз әйттек инде бүген, әле ышану гына түгел, Аллаһка гыйбадәт кылу, буйсыну да диде. Без Аллаһ Тәгалә буйсынып гыйбадәт кылып күрсәтергә тиешбез. Намаз укып, ураза тотып, аннан гына өмет итеп, аңа гына тәвәккәл кылып, аннан гына дуа кылып, ялварып, сорап, аннан гына куркып, гомумән калбыбызны, күңелебезне Аллаһ Тәгалә белән бәйләп, менә шул вакытта гына без әле тулы иманлы мусульман булабыз. Ышану гына әле җитми. Бу дөньяда да җитми безгә ышану. Бу дөньяда да без раслап күрсәтергә тиешбез үзебезнең ышанганнарыбызны, әйткән сүзләребезне. Ничек итеп инде, әгәр дә мин укытучы дип укытмыйчы өйдә утырасың икән, сиңа берсе дә хезмәт хакы түләми. Төзеп күрсәтмисең икән, сиңа берсе дә инде акчада түләми, ышанмаячак. Ничек диндә безгә ышанырга тиешләр? Әгәр дә мин ышанам дип, шушы яхшылыгың, ышануың тышка чыкмый икән синең. Сиңа эшләп күрсәтмисең икән, раслап күрсәтмисең икән, дәлилләмисең икән шушы сүзеңне гамәлләргә. Бу бит инде шулай заифлекне күрсәтә. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу Тәгалә безгә сүзләребезгә тугры булып, чын ышанучылардан булып, Аллаһка гыйбадәт кылып, Аллаһны яраткан сөйкле бәндәләреннән булырга насыйп әйләсен иде. Аллаһ Тәгалә шушы алган гыйлемнәрне инде аңлап, төшенеп, гамәлләрдә кулланып инде бу дөньяның бәхетенә дә ирешеп, һәм ахыр чиктә иң мөһиме фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен иде. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.